Sabantıya geldik, rahatlanıp yol iterge, yüzümüzü, minzelemizni kurşettirge geldik. Oydul buylarına. Biz bütün minzelemiz büyük boy talantlarga, hem de indi, onda büyük ungan işçilerimiz de var indi, hizmetkarlarımız. Batalarını da alıp geldik, hem indi zırça büyükçilerimizi de alıp geldik. Bizni indi tirayakta bileler, Ekaterinburg ayaklarında, Ulyanovsk ayaklarında, Aktanış ayaklarında bilsin dedik, şu an geldik. Для людей, например, 600-700 рублей ежегодно это очень дорого, если для детей, для старшего поколения. Bizning Saban to'yini kayf sabaqrayıq, мәңге dostlar bulayıq. Odaşlar, tuğanlar, sizni yamlağı yıl boyunda kuruğa şadbız. Assalamu alaikum, hoş geldiniz, rahim eytiniz. Kanlı tarixi bulgan, yavgirleri dalalarını boysundurgan, damgasında bir ket, ağaçı iman bulgan, 4 mahalleli, medreseli, bazarları bilen, Andrey Baykivitleri bilen dant tutkan, 32 neslin bilgen. Başman Xan davamçıları sözünün aldı. Rahmet. Yerde doğan koylanakta Baysar bazarı. Koya baksam onda tulgan sevdegar. Koysusu satmaktadır, koysu ala birisi aldı, şunda birisi aldına. Canım bitirmede var, sütü mayı kıymalı. İşçe başı Baysar bazarı. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bizge bütün Tatar dini nezaretinin 5. müftüyü Muhammed Sultan'dan gület kabul etmeliyiz. İmanlı bulunuz, dinli bulunuz, imanlı bulunuz. Mingine geldin mi balam? Ak kömülden sana minder salam. Tüklü ayağın bilen ki kızım. Dilleriniz bal kıdık tatlı. Vay kıdık şarkısın babalar. Kadını yakıştırdık ya. Sina adam diyermin, sina anam diyermin, kadirlermin siyermin. Veremem.
Gezimiz, solar hava, ağaçtan olaşıp yasam, doktorlaşıp bulgan bir. Kirimiz, Bozuyası mı bu? Neresi bu? Şuman tülegi, direğe kaparağız, yüke şeyi, yüke balı, yükeden inşalahız. Fırtlarının da fırtları. Şolmalara kuş olmasın, sizge bucak gideriz. Yüksek ıskenli bilgen, medrifetli, şirveti, Mirhali Razov'un jırlarından size. Sizden de ağız itip alırız hadi. Kılamak abi. Epi hantıs ballı şekşek bilen konaklarını karşı alası. Eylegiz türden üzüğüz. Bizde konak bulunuz, izgilikli, merhametli, bulsun yürgen yolunuz. Bağırsak mı şekşek mi? Şak u nas şak. Bayağı sürücü. Düş bir hadi. Oynak düş. Manam ansama. Bir de taya para sakla. Anlı şu kutu. Можно попробовать. Çek gibi yerlerinden. Bundaklar mı? Ama dövakilde de mi? Bundaklar da var, bunlar da var. Kaç liradır? Duymazlar. Bu yana oğlum ne? Tanıştan. Benim duymasından girdiler. Duymazlar. Duymaslar. İnceleriz. Dindele. Kadar elbette yaşagında kral badav deyip yeridir. Mindelenen kızıl budaklar. Ha? Mindelenen kızıl budaklar. Yıkalları kızlar. Evet, Allah'a şükür. Rahmet. Mında bizning Oqtanishning chishmalari, mana Oqtanishda o'zimizning Asli farkı zavali da. o'zimizning chishmalar bor. Chishmalarning ismlari qo'yan kelib chiqqan ularning barisi taqdim etilgan. Bunda endi şey dandagi turli o'lan shaylari Hikmetlerini ağız itip kararız hadi. Oqtanış balı. Kurmalanıp akkan ık sularında üsken kolları bilen don kazangan. Kora iknegi, unduruşlu iknegi bilen kanlı oynar selam. Asna hayga kiligiz, kunak bulup gitigiz. Oynap külüp jırlap biyip matur beyran edik biz. Basayım şedirdirizin içip durayım kızım. Basayım şedirdirizin içip durayım kızım. İşimdeki sırlarımda eytip bireyim benim. İşimdeki sırlarımda eytip bireyim benim. Hay stridarik dayım da hay stridarik dayım. Hay stridarik dayım da hay stridarik dayım. Konakşıl, Müslim jirligi eshik oldina sizni chaqirib qolamiz.
Tıpırdattım bir baskamda şatlık çeşrese eğer Tıpırdattım bir baskamda şatlık çeşrese eğer Yüreğimde zımpırdatıp gitsin zihimmet haber Yüreğimde zımpırdatıp gitsin zihimmet haber Hayır, Kuş gidesiz kullanlar, yıllar yolu yakınıydı. Kuş gidesiz kullanlar. Selam bilen size selam alan size dostlar selamlaşın. Selam bilen selam alan cisem meşinleşin. Hoş geldiniz. Aleyküm deyip selam bilgen. Burunluğa kalkan minem. Biz de şulay selam deyiriz. Esselamu aleyküm. Hürmetli konaklar, müdürümüzü bağırmaktan hem kımıldan oğlu itegedir, hem itegedir. Birge мәңгілікке бәйләнә. Yol başladı sen çeşmelerden, akkayınlı yeşil tuvaydan. Kızattılar heyren kiler kiler, Irak yolga kavri kuraylar. Akidilgey halkın aklık birdi, Şişmelerinin kuşu bunların. Suyla düştü su yılana, Kavur şeşekleri şınlava. Sular ağa, yarga kahar bağa, Akım kişin oydan oladır. Mırkıp şifa, taş hakları ırk anadır. Baba jiren biraz iti balık, Allah bulayık tikber aldanım. Lezekimge kuşulup rencettirdik, Tamırdağı türkiler kanın. Nığıtmasak burungudan kilgen, Bəğirlerge tutaş tamırına, Nigiz kurutup dilinizi ottan, Malkırt halık yaşap kalar mı?
hiç yuvalmaz büyük Tatar halkı. Derecesini bilip yaşnese, İgizine beylep tamırları, şir hocası bulup yaşasa. Şol yıllardan birli biz Müslüman, tapınabız tek bir Allah'a. Yüzümüzde bol iman nuru, İnkar edip bulmayıp ne desek de bizning tomirlarda hali hamon Bolg'arlardan kirgan qonava. Dört yağından, dört yılda bilen kaymalangan bizning tübekning tarihi batırlarının dadı yıllar aşağı ahangli yangını. Bir tamirdan, bir nesilden bulgan kahramanlar. Bilekey, Muşim, Akay, Abdullah, jirligimiz gururluğa. Bilekey Batır. Tarih meydanında şivu yolla, Kıraş meydanına kildik biz. Kumullarda şivu tantanası, Munda devam etsin dedik biz. Batır yaşı, Ülmez at alıp, Batırlıklar bilen maktanıp, İsmi kala, Uze danlana, Tarihlarda okup yatlarlar. Ular tıkımları, Ağlıplarının bizde bulğanı, Araşlı taşlap şikke gitmey, Aşva yigitlerinin uğlanı. Qora bulsun bizning sürgen jirler, Qora berhit kibik bulsunlar. Şul berhitga buday boşakları, bereketi bilen ıksınlar. Eğer tok boşaklar jirde tibrede, bu minutta yoktur kibik jirde, Bekit direk zotlar bizden de. Ekmek bilen gine barru güçlü, Kulur bulsun karşak burası, Kırmızınga yolgap hizmet duygan, Meydancıya şirinin hocası. Yo'lan to'g'ri, qiblang to'g'ri bo'lsin. Bizning jirning qarab tuyolmasday, Og'idil va Shulmon, aq va suni bor.
tamlı günü var. Soban tuybit, beygigler tugul, milletimni birge tutqovchi. Beyram kunda milliy g'ururlikdan her yurakka toma ming tomchi. Mine tog'am birge yig'ishdik. Kuch sinashir uchun beygida Tatarlarning milliy jiyinlari sho'lab, birlab o'ta elida.
районы. Елгасының башлангыч төбәге. Район атның уң ярында ята. Район уңдырышлы җиргә ия. Кунакларыбыз Бәләбәй районы, Башкортстанның көньяк көнбатышында урнашкан. Күпчелек урыслар, татарлар һәм чуашлар яши. Районның авыл хуҗалыгы, игенчелек, сөт, ит, мал үчетү, кошчылык буенча махсуслашкан. Башкортстанның Примазы районы. Район Башкортстанның көнбатышында урнашкан. Нефть, ком, гипс, кирпич, шималы, тәңге, яшәшәр, ит һәм сөт төрекчелеге үстерүгә алдынгы урыннарны билгеләр. Мәйдан түрендә Татарстан Республикасы районнары, Баулы районы, Татарстанның көньяк көнчыгышында урнашкан. Башкортстан һәм Оренбург өлкәсе белән чиктәш иң гүзәл төбәкләрнең берсе. Районның сокландыргыч табигате, тау итәкләре һәм далалар пейзажының гаҗәеп берлеген тәшкил итә. Ул текә халыкларга һәм түбәнлекләргә бай. Борын-борыннан Баулы җирендә яшәгән халыклар игенчелек, терлекчелек, сәүдә белән шөгыльләнгәннәр. Ютазы муниципаль районы. Ютазы районы тариханың Татарстан Республикасының яңа картасында барлыкка килгән чук башланды. Ютазы районы республиканың көньяк көнчыгышында урнашкан. Башкортстан Республикасы белән чиктәш шәһәр тибындагы Урыс су бистәсе район үзәге. Бистә сәнәгать предприятие урнашкан районда файдалы казылмалар, инспекторлар, аргылык нефть, табигый газ, Мәйдан түрендә Азнакай муниципаль районы, Татарстан Республикасының көньяк көнчыгышында урнашкан. Азнакай районы муниципаль бердәмлекләр арасында икътисадның барлык тармакларында да лидер булып тора. Республика җитәкчелеге ярдәме белән районның нефть төбәгенең иң ире үзәкләренең берсенә әйләнде. 2018 елда тантаналы рәвештә Татарстанда ачык һавада иң зур бассейн төзелде. Мөслим районы Татарстанның көнчыгышында Әк елгасы буенда урнашкан. Мөслимләр ут кушларыбыз белән сәламлыйбыз. Мәйданда Минзәлә шәһәре, Минзәлә районы вәкилләре, рәхим итегез дуслар. Минзәлә республиканың иң борынгы шәһәрләренең берсе булып тора. Ул Татарстан Республикасының тарихи җирлекләре исемлегенә кертелгән. Сәүдә әйләнеше буенча 4-6 урыннарны биләгән. Хәзер район үзәге буларак шәһәр районда игенчелек һәм терлекчелек үсешенә сизелерлек йогын кыясый. Бүген Минзәлә районы Татарстан Республикасының динамик үсешендәге районнарның берсе. Хуш киләсез кунаклар, рәхим итегез. Киләчәкнең ныклы нигезе булсын. Әлеге солык нигезендә зыялылык, ата-баба рухына тарихи хәтергә тугрылык ята. Фәкать үзебезнең асылыбызны тирәнтен өйрәнеп, тарихтан сабак алып, без киләчәкне төзи алырбыз. Мәмләкәтебезнең данын, кодрәтен, дәрәҗәсен саклап калу ва арттыру мәнфәгатьләрендә Башкортстанда Татарстан ырымлы җирен кочаклап, ыкъеласы төшә иделемә, дуслык хөрмәтенә җыр-җырлап, биш бүлек Бәләбәй Абдуллалар, Примазы, Ютазы, Ярмәкәй, Шаран Баулы, Мөслим Бакалылар, Минзәлә Атканыш Азнакай, биш бүлек Бәләбәй Абдуллалар, Примазы, Ютазы, Ярмәкәй, Шаран Баулы, Мөслим Бакалылар, Минзәлә Атканыш Азнакай. Безнең бабакайлар Ушы җирне сайлап алганнар. Ат буенда кыйбыласын табып, авылларга нигез салганнар. Биш бүлек Бәләбәй Абдуллалар,
төшермичә яшиләр һәм эшлиләр фидакарьләребез. Әлеге оешмада барлыгы 23 кеше хезмәт итә. Казахстан авылында экологик чиста оешмасы урнашкан. Мәйданда кара алтын идарәләренең берсе Азафай идарәсе яшь чыгару өлкәсендә яңа юнәлештә эшләште. Идарә Немчеләребезне алкышлыйбыз. Әйдә барабыз ана теге Алдыңгылар парадында төзүчеләребез. Римстройдом төзүчеләребезгә кайнар алкышлар дуслар. Халыкка хезмәт күрсәтүче оешмалар парады хәрәкәтне дәвам итә. Тателеком 2018 елны Литай кәрәзе элемтә шелтәрен яхшырту өчен Бактаныш һәм Шуракай авылларында 2 элемтә станциясе, район үзәгендә безопасный город программасы буенча Ленин һәм мәдәният паркларында 4 видеокамера урнаштырылды. Уларында 1371 бала тәрбияләнә. Районда сәләтле балаларны үстерү, балаларга белем тәрбия бирү юнәлешендә максатчан эш оештырылды. Бу уку елында республикада алган призлы урыннарыбыз белән горурланырлык. Гомуми урыннар саны 91, шулардан 9 җиңүче һәм 82 призерыбыз. Бүген алар өчен икеләтә истәлекле 16 июнь медицина хезмәткәрләре көне һөнәри бәйрәм һәм Сабан туе парады кунаклары булу бәйрәм хисләрен куәтләп җибәрә. Сәламәтләндерү оешмалары арасында чыгарыла торган рейтинг буенча Бактаныш үзәк хастаханәсе 45 муниципаль берәмлекләр арасында 15-нче урынны алып тора. Бактаныш районындагы социаль хезмәт күрсәтүдә зур җаваплылык хисе тоючы, эшкерсез, эшләренә тугры, башкалар хакына үзләренең көч-куәтләрен һәм бишә кышкы универсиада чемпионы Лияна Ганиева иярли. Бактаныш районында 2 яшьләр спорт мәктәбе эшләп килә. Җитәкчеләре Ленис Әнәс улы Галиев, Рамил Әхмәт улы Галиев. Спорт корылмалары төзү программасы кысаларында 2018 елны Бактаныш баш авыл җирлегендә мини-футбол, 57-нче бистәдә модульле чаңгы базасы төзелеп, файдалануга тапшырылды. 3 июнь көннәрендә районда республика күләм авыл яшьләре спорт уеннарын уздыру планлаштырыла. Парадна район эшмәкәрләре дәвам итә. Районыбызның социаль-икътисади күрсәткечләре үсеше үзенең уңай динамикасын саклап бара. Узган ел район буенча территориаль продукт күләме 5 миллиард сум тәшкил итте. Аның структурасына анализ ясаганда авыл хуҗалыгы 35%, сәнәгать 44%. Нурихан Фәттахның әсәре буенча куелган Итил суы вака торыр спектакле геройлары. Балар артыннан әлемнәрен тоткан 1400 елдан тарихларын барлаучы, иң бурынга авылларыбызның, мәдәниятебезнең алтын баганалары, 80-нче, 50-нче ел театр тарихлары булган халык театры исемен йөртүче, Иске Байсар, Иске Курмаш, Киров, Иске Бугада, Иске Сәфәр, Кушы, Зөбәер, яңа әлем мәдәният коллективлары, халык фольклор ансамбльләре булган Иске Айман, Татарстанның атказанган агрономы, Бактанышның почетный гражданины, Ташкент хуҗалыгы җитәкчесе Салихҗанов Рәүфәт Салихҗан улы экипажын каршы алабыз. Күргәнегез Илфат җитәкчебез. Мәйданга нигез хуҗалыгының шигеле аты керә. Сабантуй әйләнәсендә Татарстанның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, Татарстан алдындагы казанышлары өчен ордены кавалеры, фидакар хезмәте өчен медале иясе Җәлилев Дамир Әмин улы. Мәйданда районның иң зур хуҗалыкларының берсе Әнәк агрофирмасы. 5 бүлекчәне берләштергән агрофирманың җитәкчесе, Татарстанның атказанган икътисадчысы Фәттиев Фарис Гаяз улы. Бирән хөрмәтебез сезгә, Фарис абый. Кан хуҗалыгы мәйдан турын иңли. Җитәкчесе Татарстанның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, районның ат спорты федерациясе президенты Миннеханов Рафис Фарис улын каршы алабыз. Мәйданда Бактаныш агрофирмасы, 5 бүлекчәне берләштергән агрофирма җитәкчесе Валиев Рамил Фидус улы алкышлар белән каршы алабыз. Мәйдан турында тамыр хуҗа
хуҗалыгы җитәкчесе, Россия Федерациясе аңгар сәнгать комплексының почетный хезмәткәре, хезмәттәге уңышлары, фидакарь өчен хезмәте өчен медальләре иясе, Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, Дамыр хуҗалыгына 30 ел язгы чәчүен чәчкән һәм ул уңышында 30-нчы ел Алла бирсә җыйнап алачак. Быел үзенең юбилеен каршылаячак Мирзаянов Ильяс Мирзахметовны сәламлыйбыз. Парадны дәвам итә Башак хуҗалыгы җитәкчесе, Татарстанның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, фидакарь хезмәте өчен медале иясе Галим агроном Хуҗин Халил Мансур улы. Мәйдан турында Шишмә хуҗалыгы экипажы җитәкчесе, Татарстанның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы министрлыгының күп санлы мактау кагазлары бүләкләре иясе Сәхабетдинов Рафик Вагыйзулла. Тавыннарда икмәк була икән, җыр да булыр безнең күңелдә. Ак өметләр зур куаныч белән өстәлләргә килсен икмәгең, әй игенче ил муллыгы белән бәяләнә синең хезмәтең. Актаныш игенчесе дигән бик олы исем бар. Ул халкыбызның атказанган исемнәренә тиң. Актаныш игенчеләре ил алдындагы бурычларын һәр вакыт намус белән үтәп чыктылар. Һәр бер тикне ашык нигезендә игенченең тырыш хезмәте җитәкчеләренең, белгечләрнең юкысыз бурычлары ята. Уңганнарны уңыш юлдаш диләр. Изге туган туфракта күкрәп үскән, батыр, горур ир-егетләребез урып җыйган, мәрхәмәтле булдыклы хатын-кызларыбыз, аналарыбыз куллар аша үтеп, өстәлгә килгән икмәктән һәм татлы чәк-чәктән хөрмәт билгесе итеп кабул итегез, кадерле кунаклар. Иң тәмле икмәк Актаныш икмәге. Иң татлы чәкчәк Актаныш чәкчәге. Сергей Александрович, Ютазы районынан Миннуллин Хамид Галимҗан улы, Галимов Нәфис Нәсим улы.